Сәлем жәмәғат, сіз өзіңіздің қайда екеніңізді білесіз. Мен бүгін Яловада қайырлы сұры күннер. Ялова деп Түркияның күн батышындағы Истанбулдан 60 километр ерақлықта орнашқан шәһәрін атыйлар. Түгәлләп үтсәк, Ялова деген шәһәр да бар, район да бар. Сарман һәм Сарман районы, Ширмешән һәм Ширмешән районы дигән кебек. Мин районлап тормадым, Ялованың шәһәрендә генә, төрекләр әйтмешли мәркәзендә йөрдем. Ялова кечкенә генә яр буе шәһәрчеге. Буе иңе 10-га 3 чакрым. Аның бер ягында диңгез булса, икенче тарафын урманлы таулар чолгап алган. Хәзерге вакытта халык саны 70 мең чамасы. Кайбер чыганакларга ышансаң, Ялова 5 мең ел элек хетлар чорында барлыкка килә. 3 мең ел элек греклар тарафыннан басып алынгач, аңа Пифия дигән исем бирәләр. Шулай тегеннән монда тарткалы итергәч, безнең эраның 400 елларында ул Византия кул астына эләгә. Менә шул иптәш түгел иптәшләр аңа Ялос дигән исем тагалар. Ялос яр буе дигән сүз икән ул. Тора-бара Византияны төрекләр пыртуздыра, Ялос Яловага әйләнә. Менә Яловада әйтергә кирәк, урамнары күпкә матуррак һәм яңарак. Ник яңа булган бераз соңрак әйтермен. Яңалык сизелә бөтен җирдә, бөтен урамнарда да. Әле алар җәмәгать менә шундый трициклларда йөргә яраталар. Ул бензин белән эшләми, ул электротрицикл. Менә бу йөк ташый торган трицикл әйме. Кайберләрендә арткы урыннарында сидушкалар тора, урындыклар тора һәм шуңа утыралар да, шуны менә шарлыйлар гына, мин сиңа әйтим. Шәбәйме җәмәгать кешенең балконнары. Ишегеннән чыктың, шундук терраса, диван тора, чыгып утырдың, һәм монда шундый урам. Балконнары да кичкенә генә, әле ул каплана да. Кояш чыкса, яптың куйдың һәм кызмыйсың. Монда да җәмәгать Истанбулдагы кебек үскәйләр өчен иләр бар. Һәрберсенең үзенең мискесе бар. Luxury edition кыскасы. Яловага күбрәк беләсезме кемнәр килә? Диңгезне яратучылар. Безгә диңгез кирәк, безнең диңгез яр буенда яшисебез килә диючеләр. Менә шулар күбрәк яши инде монда. Диңгезне бик яратмаучылар Бурсага барып утыра. Бу төрекләр хәлләмиләр дә, кирләрне шул урамга чыгаралар да эләләр, әйме? Һәм менә монда тротуар, урам. Бер нинди җирәнү дигән, курку дигән әйбер юк, абсолютно. Беләсезме, җәмәгать төрекләрнең нинди бер зур плюслары бар? Миңа бик ошый торган. Төрекләр салкыннан, яңгырдан курка. Менә бүген ял көне әйме? Бер төрек тә юк урамда. Суык булды исә, әлбәттә, вәссәлам. Урамда бер кеше дә калмый. Йөрисең рәхәтләнеп, җәйлеп. Яловада күптән күп төрледән төрле халык яши. Чеченнар, казахлар, урыслар, Сирия әфганнар, төрекләр дә яши дигән легендалар йөри. Соңгы елларда бу якларда халык саны бик артты диләр. Истанбулдан гарык булучылар тынычлык эзләп монда киләләр янәсе. Ләкин ни кызык, хәзер инде Ялованы да тыныч һәм рәхәт дип булмый. Ул да Истанбулның бер районы кебек корт уясына әйләнеп бара. Шундый ук тар урамнар, тротуарлары кеше ярымлык. Кафе кибетләр, дөннәрче көфтәче һәм фәләнчеләр адым сайын. Бөтен Төркиягә хас мәчетләр дә һәр тарафта. Җәмәгать булмый булай дидем дә, тамак ачты дидем дә, ошым чыга башлаганча дип кире утырдым әле монда ошарга. Шурба алдым әйме һәм көфтә алдым. Ошап карыйбыз. Һәм инде һичшиксез бал куячакбыз аннарысын. Тамам. Тек җәмәгать шурба килде. Традицион буенча менә шулай лимон сыгырга кирәк аңа. Бу беләсеңме, бу ниндир тозлы манныйга охшаган. Геркулес тәме дә килә. Навычынлыкта чечевица бу җәмәгать, ахрысы. Мин шулай хәтерлим. Тәмле сүз дә юк, ләкин ошамаган әйберсе моның КПД-сы S. Ягъни син ашыйсың да, бер ярты сәгатьтән тагын ашыйсың килә. Шуңа күрә моның янына һичшиксез бер нинди бүтән әйбер алырга кирәк. Икенче бер әйбер дә китерделәр. Шундай көфтәле, помидорлы, бәрәңгеле бер нәрсә ки. Хьюстон, проблема авызга сыймый. Итенә барып җитеп булмый. Булды җәмәгать. Ашадым, эчтем. Барып турыйбыз да чыгабыз. Саф төтен исеснәргә. Бал бирергә кирәк булса, әгәр дә безнең ашамлыкларны эталон дип 10 дип алсак, монда ашаганы бер 4 чамасы. Әйткәнемчә, мин төрек ризыкларын яратмыйм инде. Миңа туры килеп бетми. Кемгәдер чынлап та ошый, ул күбрәк бал куя ала. Теге тәмсез дигән сүз түгел. Шәхсән миңа ашамаганга шулай.
Ялованың яр янында урнашуын әйттем кебек. Диңгез булгач яр буеда булмый була алмый. Бүтін җиредә уш китәрлек тәти һәм төзек булмаса да, күпчелек җире кеше йөрерлек халәттә. Ул Ялованың буеннан буена сузылган, озынлыгы 10 чакрым чамасы. Ә менә бу мәсәлән 17 август паркы. Аның исеме тиккә генә булай аталмаган. 1999 елның 17 августы бүтін Түркия өчен кара көн санала. Нәкъ менә шул көнне сәгать иртәнге 3-тә Түркиядә иң каты җир титреү була. Эпицентры Измит дигән шәһәрдә буланың, бер 17 километр тирәнлектә. Һәм инде җәмәгать Измит дигән шәһәрчек тулысынча диярлек җир белән тигезләнә. Магнитудасы Рихтер шкаласы буенча 7.6-ны тәшкил итә. 45 секунд эчендә Измит дигән шәһәрне җир белән тигезләп ташлый. Ә Измит Яловадан 60 чакрым ераклыкта гына урнашкан. Шуңа күрә Яловада селкенми калмый. Монда да шактый өйләр ишелә, бөтенесе диярлек зур зыян күрә. Җир тетрәү 17 меңнән артык кешенең гомерен үзә. 40-тан артык меңе яралана. 600 меңгә якыны йортсыз кала. Бу вакыйганың хатирәсен мәңгеләштермәкче булып, монда депрем аныты, ягъни җир тетрәү һәйкәле урнаштырганнар. Шундый хатирәләр бүлмәләре ясап куйганнар җәмәгать. Җир тетрәгәч 600 меңгә якын кеше йортсыз кала. Йортсыз калучыларга менә шундый чатырлы шәһәрчекләр төзегәннәр. Инде үлүчеләрне бик күп булу сәбәпле һәм инде урын җитмәү сәбәпле җир таралмасынга дип тиз-тиз генә бер чокырга күмгәннәр. Ничә таш җәмәгать, һәрберсендә исемлек: Июб Топал, Зәйнәп Коч, Ясмин Коч, Сибаха Коч. Ягъни монда җәмәгать кешеләр гаиләләре белән һәлак булганнар. Һәм бүтән тапкан кешеләрне шулай язып куйганнар, теркәгәннәр, истәлек хәтирә ясаганнар монда ташларда. Һәм мин инде җәмәгать әйткән идем моңынча, Яловада яңа өйләр бик күп дип әйме, искеләре юк диярлек дәрәҗәдә дип. Менә аның төп сәбәбе шулдыр дип уйлыйм мин. Чөнки җир тетрәгәннән соң бүтән диярлек өйләр яшәрлек түгел халәткә килә. Шуңа күрә аларның булганында күбесен ишеп, яңа өйләр торгызалар. 1999 елга хәтле өйләрне иске технологиялар буенча төзегәннәр дип әйтәләр. Шуңа күрә алар ишелгәннәр, ягъни конструкциялары җир тетрәүгә исәпләнмәгән булган диләр. Чынлап та җәмәгать менә бу видео фотоларын карасаң, өйләр теге карталар кебек бер-берсенә ошай ишелеп, өйле беткән. Псиләр коптерны күргәчтән шундук килеп җиттеләр шәйнәргә. Киборг убийцалар. Әле тагын 3-нче каядыр кирип качты. Көне салкынча җәмәгать, дымлы. Куллар ката башлады, куллар инде эшләми бик. Һәм беләсезме, җәмәгать, Төркиянең иң зур бер минусы — монда спорт мәйданчыклары юк диярлек дәрәҗәдә. Ягъни гап-гади элементар турник, брус, швед баскычы шуның ише әйберләр монда юк җәмәгать. Безнең бит инде ишек алды сайын бар анда әйберләр, әйме? Һәрбер мәктәп ишек алды сайын. Ә монда Төркиядә анда әйберләр юк. Менә бу капитан симуляторы бар җәмәгать. Менә монда билеңне әйләндерә аласың, менә шулай иттереп басып. Аны бөтенләй белмим җәмәгать нәрсә икән. Шашлык кыздыра торган микән инде? Нинди конек гармонек бу? Нәрсә эшләтә торган әйбер бу? Икегә бүкләп сыгып сындыра торган микән инде? Бу менә бизмән сезгә үлчәргә кемнеке ниндирәк икәнен. Кыскасы җәмәгать, менә бары тик менә шундай әйберләр генә күргәнем бар. Гади беркем дә кулланмый торган, нәрсәгә кирәген дә аңламый торган, гап-гади турник бруслар монда минем күргәнем юк, абсолютно. Җәмәгать, моның хәтле алуй күргәнегез бармы? Кара син аны. Киңлеге минем уштан да киңрәк, 1,5 тапкыр. Биеклеге 2 метр ук юк, ләкин 1,80 генә бар, минем буйда гына бар бу. Рәхәтләнеп турада аша монда.
Бу алоэ бит инде, эми кара. Алоэ бит инде бу. Энелери де бар. Сәрбинас, ничек сиңа шундый алоэ? Кичкене түгелме? Җитәрлекме? Сиңа дисә, син күргәнең бардыр инде. Менә шундый пальма чаклысындаймы? Һәм инде җәмәгать бөтен җирдә менә шундый валлилар бар. Бу инде төрек визиткасыдыр инде. Әйме? 360 түгел икән. Трекләре бар икән моның, фиксаторлары. Төгәл белеп әйтмим җәмәгать, ләкин менә бу су шешәләре анда сибенмәсен өчен торадыр инде. Дип уйлыйм. Мен шулай тыйла. Нәсәмә кешегә су шешәләреннән шундый дивар ясарга алайса. Чөнки монда песиләр уятсыз, затсыз, мәнсез нәрсә телләр, шуны эшләр, хәтта балконга кирип тыцып та чыгарга мөмкиннәр. Нәкъ Истанбулдагы кеби монда да пескәйләр күп. Монда да алар мини патшалар, монда да һәр песинең ашатучысы, рәхәт тормыш яшәтүчесе бар. Күңел ачу чараларына килсәк, җәй көне яр буенда йөри аласың, чаба аласың, арсаң пляжда бүксә кыздырып ята аласың. Ачыксаң берәр кая кирип ашап, юлдан узган машиналарны санап утырырга була. Күргәнегезчә, сайлау мөмкинлеге башка сыймаслык күп. Нишләргә белмәссең. Тыныч тормыштан йөдәгәннәр яр буендагы Луна паркка кирип яшәү ямен исләренә төшерә алалар. Ачулыларга бокс автоматын сугып әйләндерү мөмкинлеге дә бар. Алайда чыдыеңа чыдаша алмасаң, сәпиткә атланып шарлый аласың. Ай, җәмәгать, үрдәкләр монда муеннан бушлай ит, кавырлы дөнәрләр, туплы малай, тупсыз кыз. Бу Әминәдер инде. Су янәшәдә генә менә. Булар шәкертләр имеш, укыган булып утыралар. Стимулянт җыен. Каралсың моңа. Моңа әйтерсең дә кызык инде. Мин мондай берне әле беренче күрәм, син каралы. Гениальный бит бу. Менә монда балаңны утырттың әйме? Каршына үзең утырасың. Һәм шейк аласың рәхәтләнеп. Менә бу ничуси. Менә бу респектос, хөрмәтухы. Гап-га диюзәм, каралы. Ну терекләр. Ялкаулык буенча безне дә уздыралар җәмәгать. Каралсың буларны. Нәрсә кыланалар. Җыйнаулашып бер атыңышта. Берсе инде ясин чыга башлады. Тәкбир әйтә башлады шундук. Җәмәгать менә төрекләрнең тагын бер әйберләре ошый. Ышансалар да, ышанмасалар да, алар барыбер Алла белән бәйле сүзләр сөйлиләр. Бик еш. Алла, Алла диләр, иншалла диләр. Субханалла, машалла, менә шундый әйберләр күп инде монда. Аптырап тормыйлар кыскасы. Менә бу да миңа бик ошый. Моның өчен дә хөрмәт. Җәмәгать Төркиянең Бауман урамы, Арбаты. Нәрсә дисәң дә була. Этләр чабып йөри. Ике яктан да монда кибетләр, кафелар, ашамлыклар, ләкин ашар әйберләре юк. Бар күргәнемне кыска гына нәтиҗәләсәм, булай дия алам. Ялова яшәр өчен уңайлы шәһәр, бар шартлары да бар. Иң шәбе ул кечкенә һәм табигать күрер өчен юлда ярты көнеңне уздырасы юк. Җәяү дә урманга барып җитеп улагып була. Аэропорт ишләр кирәк булса, Истанбулга яки Бурсага автобус яки көймәдә сәгать ярымда барып җитәсең. Ә инде начар якларына кешенең күплеген һәм адым саен тәмәке исен кертәм. Буш вакытны тратай тибү аланнары да җитәрлек түгел. Парклар аз ягъни. Дөресен әйткәндә, җәмәгать, Ялова бик кечкенә шәһәр, Истанбул белән чагыштырганда, шуңа күрә монда барлык та, карарлык та, йөрерлек тә җирләр бик әз. Һәм инде шул барлык, карарлык җирнең берсе ул Термал. Ләкин Термал җәмәгать икенче видеода булачак, киләсе видеода, иншалла, төрекләр әйтмешли. Бу видеога лайк куегыз. Һәм инде иң мөһиме дусларыгызга да җибәрегез, әмма. Чөнки дусларыгызга җибәргәчтән YouTube алгоритмнары эшли башлый. Һәм ул бүтән кешеләргә дә тәкъдим итә, хәтта урысларга да. Шул Каппадокия мисалын алсак. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.